Безне Гөлназ Мөкминовага бирәбез. Әгерҗе районы Исенбай мәктәбе. Мин бүген залда утырган һәрбер кешегә рәхмәт әйтәм. Шулай ук татар теле, туган телебездә халыкара дәрәҗәдә олимпиада оештыручыларга чын күңелдән рәхмәт. Милләтемә, телемә мәхәббәт уятканы өчен әниемә, мәктәбемә, Әгерҗе районы Исенбай авылы мәктәбенә, татар теле һәм әдәбияты укытучысы Хуҗина Гөлназ Рафис кызына чын күңелдән рәхмәт әйтәм. Аларның тәрбиясенә була һәм инде үземнең тырышлык аркасында мин бүген сезнең каршыда сәхнәдә торам. Мин татар булуым белән, татар телендә сөйләшүем белән, татар телендә белем алуым белән бик бәхетле. Мин чын татар кызы булуым белән горурланам. Туган телебез, татар телен үстерүгә юнәлтелгән ярышларда катнашам. Җиңүләр яулыйм. Һәм инде киләчәк тормышымда мин татар теле белән бәйлисем килә. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Милләтебезнең киләчәге безнең кулларда. Без татарлар, татар исемен горур йөртә безнең халкыбыз. Без татарлар, шулай диеп белә безне бөтен дөнья илләре. Без татарлар, батыр халык, зурданын әле ул сүнмәде. Без татарлар, шушы исем белән җирдә яшәү үзе бит ул бик зур бәхет. Рәхмәт. Бергә булыйк, бергә